kapsula kalaran İdilerde dulakan şu aşıkma dostum Gönlede dulakanma İdilerde dulakan şu aşıkma dostum Gönlede dulakanma Sayırar kuşlar sinesiz inişler Nişi ağar bu sular Urman nişik şağlar İşilmez mi dağlar İkimiz de masular Urman nişik şağlar İşilmez mi dağlar İkimiz de masular İkimiz de masular Зур рахмат. Гөлүсә, әйдә таныштырыйм әле сине. Гөлүсә Сабадан. Иҗатның беренче көннән алып минем белән бергә атлый торган кешеләр булар. Ялгышмасам, Гөлүсә быел концертны 4нче микән 5нче тапкыр микән карый. Сабада да карады, авылларда да карады, яңадан карады һәм Казанга да килеп карый. Беләсезме, менә кайбер вакытта, теге канатлар сынган вакытта, нәкъ менә аякка бастыра торган кешеләр алар. Как син үзең турында гына уйлыйсың? Без дип. Мен әйтәм, кызлар, булды, бүтән монда мен әйтәм, әллә нинди матур тавышлы артистлар бар, шуның белән беткәндер инде минем вакыт дип әйтә башлыйм да мин. Без диләр. Мин яратам сезне, кызлар. Менә булганыгыз өчен рәхмәт. Бу каз үзең үстергән, и пешергән. Кыздырган. Бик зур рәхмәт, кызлар. Бу тоже кулдан ясаган, рәхмәт, кызлар, бик зур. Миңа бик кадерле мондай әйберләр. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, балакайым, рәхмәт, бик зур. Зур рәхмәт. Әнә шулай әйтеп торсыннар әле. Әнә башкаларга үрнәк булып тора ул, бу кешенең күңеле булсын өчен шушылай әйберләр бирәләр икән, оказывается, дип уйлап утыраным кайберсе. Баштан сөйләймәннәр уйлыйм инде. Яраткан һәм хөрмәт иткән җырчым, кадерле туганым Илсиям минем дигән. Сиңа иҗады юлыңда зур-зур уңышлар, бөек үрләр, каршылыксыз, хәвеф-хәтәрсез узын юллар. Гел алга таба гына баруыңны теләп, синең яраткан зур тамашачың мин дигән. Синең өчен җан атып торучы, гаиләңә исәнлек, саулык, тигезлек, тулы бәхет, чиксез шатлык, озын гомер. Тигезлектә Нариманны исән-сау үстереп, аның кайгы хәсрәтен күрмичә, шушы матур якты дөньяларга аны үзегез кебек дәрәҗәле кеше итеп, аның белән горурланып, яшәүегезне теләп, яраткан туганың мин дигән. Синең һәм гаиләң өчен, иҗади юлың өчен бары тик әниләр генә тели торган дөньядагы иң изге теләкләрне һәр көн сайын теләүче, аналарның балаларына гына бирә торган яратуын бирүче
Һәр көн иртән юлларда исән имин йөрүеңне теләп торучы мин, иң яраткан кешем син дигән. Бәхетле бул, Илсиям. Бик озак күктә янган кояш кебек балкып, якты ай кебек янып, йолдызлар кебек җемелдәп, сәхнәләрдә балкып, безне тамашачыларны сөендереп торырга, без синең өчен сөенеп торырга Ходай насыйп итсен. Сине яратып һәм хөрмәт итеп Сабадан Гөлүсә дигән. Бек кадрлы сүзләр бу минем өчен. Мин җыеп барам аларның һәрберсен, архивыма куеп, җыеп барам. Берәр качан мин әйтәм, менә шушы филармония концертлар залына концерты була Илсия Бәдердинованың дип элеп куерлар, белдерүләр. 3 кеше дә килмәс. Була, мин бит адекватный хатын. Мин бит үземнең бөтенләй нормальный артист түгел икәнемне яхшы аңлап бирим татар эстрадасында. 12 ел бит инде, әлдә тотынып торабыз бит 12 ел буена. Ул бит гел булай булмый җәмәгать, аннар берәр качан әзәя башлый. Мин бүген горурланып сүз уңайнан әйтәсе килә. Гадәттәгечә теге монда заллар тутырып менә сөйлиләр артистлар, аншлаклар белән концертлар куеп кайттым әле. Гомеремдә бер тапкыр да бернинди начальниктан да залымны тутырыгыз әле дип елап барганым булмады. Бүген залда утырган һәммә тамашачылар үзегезнең хәләл акчагызга билет сатып алып килгән кешеләр. Ничек яратмыйсың инде сезне? Сез бит настоящийлар. Безнекеләр, минекеләр. Менә берәр качан әкрен генә әзәя башлаячак ул. Шундый вакытларда мин әйтәм, кайтырмын да, теге архивтан алып шушы матур запискаларны булса да укып утырырмын әле дип җыеп утырам, белдегезме? Ярар, хәзер булай.